Дуслар, күрегез әле, нинди матур чибәр кыз Эвелина. Ул безнең Мисс Татарстан 2024. Әйт әле, менә мөмкин булса, сине җиңүче иткәч, нинди хисләр кичердең? Минем инде шундый хисләр, белмим, ощущениялар шундый прям радостный, счастливый. Мин шундый эмоциялар хәзер ощущаю. Сиңа 14 яшь. Әйе. Кайчан тулды, кайчан туган көнең? 6 март. 6 мартта. Әйе. Тиздән инде синең туган көн була, 15 яшь була. Әйе. Булачак. Субханалла. Үзеңне әзер итеп тоясыңмы шундый зур титулга? Әйе, әйе. Гаиләң турында сөйлә әле, син Чаллыдан. Әле Әйе. мәктәптә генә укыйсыңдыр бит инде? Әйе. 14 яшь. Ничәнче Әйе. гимназиядә, мәктәптә укыйсың? 8 класс, 52 школа. Менә күп мисслар инде теге биргәндә әйтәләр, без мәктәптә укыганда озын буйдан ояла идек диләр. Менә синең буең ничә? 178. 178. Син Әйе. ничек үзеңне мәктәптә хис иттең? Ну, көлмәделәрме синнән бала чакта дип әйтик? Ну, иногда, конечно, да, было такое, что говорили, вот она высокая такая, ну, были иногда такие слова, но я привыкаю к этому, привыкаю как бы, со временем ты к этому привыкаешь, и сейчас уже такого нет, сейчас уже все привыкли, и даже в класста бар кешеләр, которые еще выше меня. Киләчәктә үзеңне кем итеп күз алдына китерәсең? Модель бизнесындамы, әллә Модель башка җирдәме? Әйе, но вообще в будущем я бы хотела стать журналистом, окончить 11 классов успешно и стать журналистом. Мәктәптә әйбәт укыйсыңмы? Икелеләр алганың бармы? Юк. Бишлеләр только. Отличница? Әйе, ну почти что. Ярар, уңышлар сиңа. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт. Непонятно. Во-первых, если говорить о модельной карьере, то есть она начинается именно вообще даже с 12-летнего возраста девушек начинают готовиться к модельной карьере. Да? Дальше с 14 они уже работают уже профессионально, так как, ну, положено работать вот, именно в этой сфере. И более того, я вам хочу сказать, что модельная карьера у большинства моделей заканчивается уже достаточно рано, там, то есть до 20 лет это, ну и у кого-то, у единиц продолжается дальше.